Барлык галәмнәрне, бөтен дөньяны юктан бар итеп, тәрбияләп торучы, безләрне ислам дине белән, иман белән хөрмәтләгән, меңләгән, миллионлаган кешеләр арасыннан сайлап алып безне мөселманнардан кылган һәм шушы үзенең йортына китереп гыйбадәт кылдырырга, гыйбадәт кылырга мөмкинчелек биргән Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә чын күңелләребездән әйткән хәмед-сәналәребез, мактауларыбыз һәрвакытта булып торса иде. Сөекле пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салаватларыбыз һәм сәламнәребез ирешеп торса иде. Ишеткәнебезчә, һәрвакытта Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безне тәкъвалыкка чакыра. Шушы хөтбәнең башында ук Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм хөтбәне шушы аятлар белән башлый торган булган. Аның өчесендә дә Я әйюһәлләзина аману Яки Я әйюһәннәсу дип башлана торган әй кешеләр яки әй иманлы кешеләр дип әйткәннән соң Аллаһ Тәгалә кешеләрне тәкъва булырга өнди. Иттәку. Тәкъва булырга ди. Ягъни тәкъвалык Адәм баласын, мөэмин мөселманны җәһәннәм газабыннан саклый торган бер калкан. Тәкъвалык җәһәннәм газабы белән ике арада тора торган, саклый торган калкан, щит адәм баласы арасында. Сакланыгыз, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Иттакуллаһ. Аллаһка карата тәкъва булыгыз. Аллаһ Тәгалә белән ике арада аның газабы белән үзегезнең арагызга тәкъвалыкны куегыз, ди. Ничек иттереп? Аның кушканнарын үтәгез, тыйганнарыннан тыелыгыз. Бөтен эштә тәкъва булыгыз. Сатасың, тәкъва бул. Сатып аласың, тәкъвалык күрсәт. Хатыныңа карата да, балаларыңа карата да, күршеңә карата да тәкъвалык күрсәт, ягъни Аллаһыдан курык. Хайваннарга карата да тәкъва бул, ягъни Аллаһ Тәгаләдән курык. Хайваннарга карата да, кош-кортларга карата да. Ягъни үзеңнең җавап бирәсеңне уйла ахирәт көнендә. Беләбез җәмәгать пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Дахалат имраатун нара фи хирратин бер хатын ди песи аркасында җәһәннәмгә керде ди. Песи аркасында. Ул аны, ди, бүлмәгә бикләп куйды, ди, ашатмады, ди, эчертмәде, ди, һәм чыгарып та җибәрмәде, ди, үз көнен үзе күрсен дип әйтеп. Ул ачтан үлгән. Шушы песи аркасында адәм баласы җәһәннәмгә керә, хайван аркасында. Кая инде ул җәмәгать песи балаларын, мәсәлән, суга батырып үтерәсең. Кайбер кешеләр әйтә, суга батырырга кирәк дип. Үтерергә кирәк. Фәтва бирәләр шушындый. Рөхсәт бирдеме Аллаһ субханаһу ва тааля? Кая инде җәмәгать, мөмин мөселманнар, шушыны белгән мөселманнар, тәкъва булган мөселманнар ничек итеп кулларына корал алып, гаепсез кешеләрне, гаепсез хатын-кызларны, ирләрне, балаларны ничек атсыннар? Ничек мөмкин? Моны белгән, гыйлемле булган, менә шушы хадисне белгән кешеләр. Мөмкин түгел. Хәтта галимнәр бүгенгесе көндә чебеннәрне ябыштыра торган лента, липкая лента дип атала бит инде. Без аны кулланабыз. Хәтта чебеннәрне ябыштырып үтерә торган. шушы лентаны да харам димәсәләр дә, мәкрух дип әйтәләр, мәкрух. Ни өчен? Чөнки алар үлгенчегә кадәр азапланалар. Җәмәгать менә бу ислам. Һәрбер эштә тәкъвалык булырга тиешле. Әбу Зәр радияллаһу анһу һәм Муаз ибн Җәбәл радияллаһу анһу китергән хәдисләрдә пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм: "Иттакиллаһа хайсума кунта" ди. Тәкъвалык күрсәт, тәкъва бул. Кайда гына булсаң да, ди. Өеңдә, мәсәлән, син өеңдә. Бәлки үзең генәдер. Бәлки син урамдадыр, кешеләр арасында, бәлки базарда, бәлки кунакта, бәлки чит илдә. Кайда гына булсаң да, Аллаһ Тәгаләнең карап, күреп торганлыгын белеп, харамнардан тыел, тукта. Аллаһ мине карап тора дип әйтеп, күреп тора дип әйтеп, менә тәкъвалык. Кайда гына булсаң да ди. Әйткәнебезчә, Йосыф галәйһиссәлам шикелле, Йосыф галәйһиссәлам янына Мисырның хуҗасының хатыны керде, ишекләрне бикләп, ябып, тәрәзәләрне ябып. Ләкин ул бер тәрәзәне, бер ишекне яба алмады. Аллаһ Тәгалә карый торган тәрәзәне, ишекне яба алмады. Хатын керде, Йосыф галәйһиссәлам искиткеч матур егет. Хатын керде һәм үзенә каратырга теләп, Кил минем яныма, диде. Йосыф галәйһиссәлам, ул бит кол, җәмәгать. Аның бу хуҗабикә аның. Хуҗабикәнең ире дә бар. Ул анардан да курыкмады, хуҗасының хуҗасыннан да курыкмады, Аллаһыдан курыкты һәм әйтте: "Мәгазаллаһ" ди. Хатын ишекләрне бикләп керде. Төрмәгә дә утырттылар җәмәгать шушының өчен. Кайда гына булсаң да тәкъва бул. Шушы фәхешлекне, зинаны кылмады, баш тартты. Тәкъва булды. Кайда гына булсаң да, ди пәйгамбәребез әйтә, саллаллаһу алейхи ва саллям. Кешеләр арасында мөселманнар белән эш итәсеңме син? Динсезләр белән эш итәсеңме? Беркемне дә алдама. Кайберәүләр әйтергә мөмкин, ул имансыз, ул кәфер, ул мөселман түгел, аны алдасаң ярый. Аныкына тисәң ярый, аны урласаң ярый, аның өенә керсәң ярый. Аның малын алсаң ярый, аның әтәчен тавыгын алып чыксаң ярый, аның машинасыннан бензинын салдырып, соляркасын салдырып алырга ярый, аны сатырга ярый, дип әйтергә мөмкин. Юк, җәмәгать. Андый рөхсәтне бирмәде Алла субханаху ва тааля. Менә бу Рамазан ае безне тәрбияли торган ай. 100% тәрбияле, 100% әхлаклы кеше юк булмаганга күрә, Аллаһ Тәгалә тәрбияләгез үзегезне ди. Ни өчен? Ураза тотарга кушты да, ахырдан нәрсә ди? Ләалләкум тәттәкун. Тагын әйтә ахырдан. Бәлки тәкъва булырсыз ди. Бәлки тәкъвалардан булырсыз. Аллаһыдан курка башларсыз, иманыгыз артыр, ди. Иманыгызның куәте артыр, ди. Гөнаһлардан ерагаерсыз, ди. Әбу Зәр радияллаһу анһу әйтә, аннары әйтте, ди. Вә әтбигый сәйиәтәл хәсәнә дип әйтте ди. Икенче васыять, кыска гына хәдис. Икенче васыятен әйтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әгәр дә бер начарлык эшләдең икән ди, аның артыннан ди яхшылык эшлә ди. Яки тәүбә кыл, тәүбә кыл. Тәүбә истигъфар кыл, чөнки җәмәгать адәм баласы ул фәрештә түгел. Шуны онытмаска кирәк. Ул гөнаһлы бәндә ул. Адәм баласы гөнаһлы бәндә. Фәрештәләр гөнаһ эшли алмый. Фәрештәләрдә акыл бар, нәфес юк. Хайваннарда нәфес бар, акыл юк. Кешедә акыл да бар, нәфес тә бар. Әгәр дә адәм баласы акылын өстен куеп, нәфесен басса, нәфесен кулына алса, ягъни тормозга басса, ул фәрештәләрдән дә югарырак була. Ни өчен? Чөнки фәрештәләр гөнаһ эшли алмый. Ә адәм баласы гөнаһ эшли ала торган өстенә, алу өстенә үзен үзе җиңде, нәфесен җиңде. Шуның өчен ул фәрештәләрдән дә өстенрәк була. Әгәр дә нәфесенә буйсынса, акылсыз булып, хайваннан да түбәнгәрәк төшә. Чөнки хайваннарда нәфес бар, акыл юк. Шуңа күрә җәмәгать Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, әгәр дә ихтыярсыздан бер гөнаһ эшләдең икән ди, аның артыннан изгелек эшлә. Әгәр дә син чирләп киттең икән, чирләдең икән, шушы чиреңә каршы дәва куллан дигән сыман. Дару эч, укол ясат, Система ал, ягъни шушы чирнең әсәрен бетер. Югыйсә гөнаһ артыннан гөнаһ, син монсына күз йомдың, тегесенә күз йомдың, өченчесенә күз йомдың, бер нокта булды кара нокта, икенче кара нокта, өченче кара нокта, ул синең шушы нокталар Пәйгамбәребез ясап күрсәткән шушылай. Саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Шушы кара нокталар күбәйсә нәрсә була? Калеб, калеб карала әкрен генә. Шуңа күрә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, аның артыннан изгелек эшлә ди. Бер кеше килеп керә пәйгамбәребез янына саллаллаһу алейхи ва сәлләм. Эй Аллаһ илчесе ди, гөнаһ эшләдем ди. Нинди гөнаһ эшләдең ди. Гөнаһны сөйләргә ярамый бит инде. Бу кеше мактанмый. Кайбер кеше гөнаһ эшләгәч мактана, шулай эшләдем, болай эшләдем дип. Горурлык. Иптәшләр янында мактана торган шундый яшьләр бар. Хатын-кызлар да, ир-атлар да. Гөнаһ эшләгән икән, син аны яшәргә тырыш. Бусы да Аллаһдан курку галәмәте. Бу кеше куркып килә, ни нишлим икән, шушы гөнаһ эшләдем ди. Нинди гөнаһ эшләдем? Шәһәрнең читендә, ягъни еракта бер хатынны кочакладым ди. Шушы хатынны иркәләдем ди. Ягъни зина юк. Нишләргә? Ник син аны яшермисең, ди пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи вәсәлләм. Шул вакытта икенде намазын укыйлар да, икенде намазыннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм шушы кешене чакыра, син безнең белән җәмәгать намазын укыдыңмы, ди. Җәмәгать намазын укыдыңмы, ди. Әйе, ди, эй Аллаһ илчесе, ди, укыдым, ди. Синең гөнаһларыңны Аллаһ Тәгалә гафу итте, ди. Шушы бу кечкенә гөнаһ санала. Аят иңә шушы вакытта. Аят. Акимис салата тарафайн нахари ва зулафан минәл ләйл. Иртәнге якларда һәм төштән соңгы якларда, ягъни биш вакыт намазны укы. Иннәл хәсәнәти юзһибна сәйиәт. Яхшылыклар начарлыкларны сөртә дигән аят иңә. Зәликә зикра лиззакирин. Бу искә төшерүчеләр өчен искә төшерә торган әйбер, ягъни зикер ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Белегез. Бу кеше сорый, бу минем өчен генәме, әллә бөтен кешегәме? Бөтен өммәткәме? Бөтен өммәткә ди. Күрәсез, җәмәгать, Аллаһ субханаһу ва тәгаләнең рәхмәте. Изгелекләр хата гөнаһларны сөртә. Биш вакыт намаз, ике Рамазан ае, ике җомга арасы хата гөнаһларны сөртә, әгәр зур гөнаһлардан адәм баласы саклана торган булса, зур гөнаһлардан. Кечкенә гөнаһларны Аллаһ Тәгалә гафу итә. Шушы гамәлләр белән, шушы зикерләр белән, шушы яхшылыклар белән. Вә әтбигый сәйиәтәл хәсәнәтә тәмһуһа. Изгелекне кыл, әгәр бер гөнаһ эшләдең икән, ди. Ул аны сөртеп алыр, ди. Бу җәмәгать Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу алейхи вә сәлләмнең өммәтенә нинди зур өстенлек биргән Аллаһ Тәгалә, фазыйләт. Һәм өченче киңәш бирә, "Ва халикин наса би хулукин хасан." Һәм кешеләр белән мөгамәлә кылган вакытта яхшы мөгамәлә кыл ди. Яхшы холык белән мөгамәлә кыл ди. Пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва сәлләм, әгәр бер кеше ди, ачуы килгән вакытында ди, шушы ачуын йотып җибәрсә ди, йотып җибәрсә, Аллаһ Тәгалә әйтәчәк, Җәннәттәге хурларның кайсысын сайлыйсың килсә, шушыны сайлап ал дип әйтә, хур кызларын. Кайсысын сайлап алырга теләсәң, шуны ал дип әйтер. Бу пәйгамбәребез әйтә саллаллаһу алейхи ва саллям. Хасан аль-Басри әйтә, ике йотым бар ди, ачы, бик ачы йотым. Берсе кайгы килгән вакытта йота торган йотым, сынау, бик авыр сынау килгән вакытта шушыны йотып җибәрәсең. Зарланмыйча, Аллаһка тел-теш тидермичә, икенчесе ачуың килгән вакытта йотып җибәрәсең, ди. Ике йотым, бик ачы, ачы дару. Менә бу җәмәгать кыямәт көнендә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирештерә торган әйбер. Ва халикин наса би хулукин хасан. Бу хәдистә җәмәгать Пәйгамбәребез әйтмәде, мөселманнарга карата холкың әйбәт булсын, яхшы мөгамәлә кыл димәде. Кешеләргә диде җәмәгать, кешеләргә. Атеистка да, мәҗүсигә дә, буддистка да, христианга да, яһүдкә дә, мөселманнарга да, бөтен кешеләргә яхшы булсын, бу, яхшы бул. Күркәм холык, холыклы бул. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә, Кыямәт көнендә ди, мин, миңа иң якын булганнарыгыз ди. Әхәсинәкум әхлакан. Сезнең иң яхшы мөгамәлә кылучылар ди башкаларга карата ди. Миңа якын булырлар ди. Менә ми җәмәгать мисал китерергә була, ничек иттереп пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейхи ва сәлләм оныгының улы Гали ибн ал-Хусейн Зейнул Абидин нинди мөгамәлә кылган? Үзенә хезмәт күрсәтә торган кол була. Үзенә хезмәт күрсәтә торган кол. Тәһарәт алган вакытта ул су салып тора. Ул бөгелгән бит инде җәмәгать, тазга бөгелгән, тәһарәт ала. Аның шушы хезмәтченең кулыннан төшеп китә комганы, ычкынып китә дә битенә бәрелә, бите җәрәхәтләнә. Ачуланып, адәм баласының табигате, ачуланып карый колына. Гали. Бу пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вәсәлләм оныгының улы. Кол Коръән аятларын белә. Әл-Гыймран сүрәсеннән аятларын укый башлый. Шунда ук Аллаһ Тәгалә әйтә ди, "И хуҗам ди, Аллаһ Тәгалә әйтә ди, "Вәл казиминал гайза" Алар ачуларын йотучылар дип әйткән. Һәм шушыны ишетү белән Хуҗасы әйтә, Калзамту айзы, ачуымны йоттым, ди. Чөнки Аллаһ Тәгалә сыйфатлый, ачуларын йотучылар, ди, диде бит. Ачуымны йоттым, ди. Вәл гафина ганин нас, ди. Дәвам итә аятны. Кешеләрне гафу итәрләр. Бу шул ук аят дәвам итә. Гафу иттем сине, ди. Колына әйтә, гафу иттем сине, ди. Аятның ахырын укып бетерә. Валлаху юхиббул мухсинин. Аллаһ Тәгалә ихсан кылучыларны, изгелек кылучыларны ярата, дип әйтә, ди. Һәм Зәйнул Абидин, шушы хуҗа, колына әйтә, Аллаһ ризалыгы өчен, ди, мин сине, ди, иреккә җибәрәм, ди. Ягъни колын азат итә. Иреккә җибәрде. Менә бу җәмәгать күркәм холык. Гафу итү, изгелек эшләде, иреккә җибәрде, бу аның нинди зур шатлык. ачуын йотты, гафу итте, сукмады, җәберләмәде һәм ахырдан иреккә җибәрде. Вә халикын нәсә би хулукин хәсән. Менә җәмәгать тәкъвалык. Һәм менә ураза тотучылар ураза тоткан вакытларында җәмәгать шушы хәлләрне, шушы вакыйгаларны, шушы хәдисләрне сөйләнгән бөтен китерелгән мисалларны исләренә алып, шушындый очракларда кешеләрне җәмәгать гафу итәргә, изгелек кылырга гадәтләнергә тиешләр, тиешбез барыбыз да, җәмәгать. Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәр барчаларыбызга да ишеткән вәгазьләребез белән вәгазьләнеп, файдалы гыйлемнәр, файдалы гамәл, файдалы гыйлемнәр алып, файдалы гамәлләр кылып яшәргә Аллаһ Субханаһу ва Тааля насыйп итсә иде. Акулу каули һаза ва астагфируллаһа ва лакум ва лисаирил муъминин.